Казан аэропортының медицина пунктында пассажирларга һәм инфраструктурага хезмәт күрсәтүчеләргә ковидка каршы прививка ясатуны оештырдылар. Аларга Спутник V вакцинасы кертелде. Аэропортта эшләүчеләр ковид йогышын ияртүдә куркыныч төркемгә керә. Алар пандемия башланганнан бирле чит илләрдән кайтучы ватандашларыбызга, чит ил туристларына хезмәт күрсәтә. Роспотребнадзор таләпләрен тиешенчә үтәсәләр дә, вакытында прививка ясату мөһим. Аэропортның йөзләп хезмәткәре прививка ясатырга өлгергән. Табиблар аларның сәламәтлеге торышын даими күзәтеп тора. Икенче вакцина тагын 3 атнадан соң билгеләнгән. Әширмешән районының Лашман авылында яшәүче бөек ватан сугышы ветераны Габдулла Мөхәммәтшин ковидка каршы прививка ясаткан. 96 яшьлек ветеран вакцинаны җиңел кичерә, үзен әйбәт хис итә. Мәрхәмәтле йөрәк комплекслы үзәгендә белгечләр ковид йогышыннан ничек сакланырга дигән темага әңгәмәләр үткәрә. Нәтиҗәсе күз алдында. Өлкәннәр арасында вакцина ясатырга теләүчеләр саны арткан.